Бүгін біз мотор мәжіліске жиылдық. Біз барымызда юратқан жыршымыз Әлфия апа Абзалованың яқты істелігін тағын қабат көңілдерден өткерешекпіз. Әлфия Абзалова исеміндегі өзәкте, шушындай мотор залда, оның жырларын тыңлап, біраз сихірленіп отырдық. Фотоларға қарадық, Әлфия апаның сәхнеге мінген чағынан башлап, соңғы жылдардағы концерт фотолары бизеп тұра бұл залына. Һәм шундай зур вақиға бұйыл январ айында Әлфия Абзалованың 90 еллығы. Бұл бик зур вақиға. Бұл шундай бүйік жыршы, легендар жыршы, халқымыздың зур жыршысы. Ол енді ел бойы давам етерге тиіс бұл юбилей. Шул жәһәттән біз журналының ғинвар санын Әлфия апаға бағышланған язма белән башлап җибәргән идек. Анда инде махсус планлаштырдык. Әлфия апа Абзалованың кызы Зөлфия ханым, Зөлфия Нигъматҗанова Абзалова белән әңгәмә ул безгә баштауга әйтеп куйды, эксклюзив интервью бирәчәкмен диде. Миңа бу эшне тапшырдылар редакциядән, чөнки минем тәҗрибәм буенча башкалардан олорак та һәм тагын бер ягы бар әле. Мин Әлфия апаның якташы, үзем дә Актаныш районыннан. Бик борчылып та, дулкынланып та, бу эшкә алындым. Төрле мизгилләр күз алдымнан узды Әлфия апага бәйле. Без инде аның җырларын тыңлап, аның концертларына үле язып барып, билетлар алып, тырышырап торып, басып карарга да риза булып йөргән кешеләр идек. Һәм аның җырлары белән үскән халык без. Шул кадәр матур тәэсирләр калдырган. Мин инде башлап җибәргәндә шул истәлекләргә кереп киттем дә, аннары Зөлфия ханым шул кадәр кызык истәлекләр сөйләде. Шушы журналны чыгарганнан соң без инде яңа идеялар туып тора. Идегез әле Зөлфия ханым белән очрашу үткәрик, журнал укучыларны аны белән очраштырыйк. Анда менә шундый бер яңалык бар, безнең өчен кызык тоелды. Әлфия апа һәр ел сайын гастрольләргә йөреп, яңа ел алдына гына кайта торган булганда, кайтып керү белән бөтен эшен ташлап тиз генә бу 29 декабрьләр инде 30-лары, хәтта 29 декабрьдә Зөлфияның туган көне. Ул инде гел кайтып җитәм кызым дип вәгъдә бирә дә, я юллар ябылган була, я кабатлап сорап концертлар куйдыралар. Һәм шуңа күрә кайтам яңа елга, җәй булса да кайтам дип инде вәгъдә биреп, шул 31 көнне кайтып кереп, пәрәмәч пешерергә ябыша. Пилмәннәр бергәләп әзерлиләр. Һәм ул пәрәмәчне без инде Зөлфия сөйләгәннән шаккатып тыңлап тордык та, ул вәгъдә бирде, мин әнием пәрәмәчләрен аны рецепты буенча пешерәчәкмен диде. Һәм бу очрашуда менә әле капкайда пәрәмәчләрен күтәреп килде Зөлфия ханым. Аннары инде без шундый кызык итеп очрашуны билгеләргә булдык. Бик оригиналь, кабатланмас, көтелмәгән сорау биргән кешегә сюрприз бүләге бар Зөлфия ханымның. Бу очрашуны Зөлфия ханым белән очрашу, аңа сораулар бирү, Әлфия апаны искә төшерү, аның җырларын тыңлап торып, матур итеп дәвам итәрбез дип уйлыйм. Һәм без бу очрашуны матур мизгелдән башлыйбыз киләле. Бу Әлфия апаның да шундый матур юбилее елы. Зөлфияның үзенең дә туган көне булды. Юбилей 60 яшь тулды Зөлфиягә дә. Һәм шушындый матур залда бик күңелгә якын кешеләрне җыеп сөйләшү, очрашу үткәрүне матур мизгелдән Зөлфия ханымга чәчәкләр бирүдән башлыйбыз килә. Матур итеп дәвам итик әле. Без экспромтын барайын мондаймы? Бик яхшы. Самый главный әмиек пішли, экспромт деген әйбір, ең яқшы әйбір. Шулай тұрып, хәзер біз ГТРК-ны көтәбез, әйме, телевидениені көтәбез. Біз алғанды көтмейбіз, наверное. Ярар вақытта, көтмейбіз, башлайбыз біз. Аннары алар бізге қушалар. Менә шунысы қызық. Биредә җыелган кешеләрнең яшы булмасын, урта яшьләрдә булмасын, өлкәнрәкләр булмасын, Әлфия апа турында һәр кайсының күңелендә матур истәлекләр саклана дип беләмен. Чөнки Әлфия апа дип сөйли башласак, берсен-берсе кабатламый торган кызык яңалыклар килеп чыга бара.
Ул миндә дә бар, ул башкаларда да бар. Концертларында искә төшерәләр. Кайчанда булса очрашкан булып чыгалар алар. Мин хәтта язмада да инде башлап җибәргәндә кызык истәлекләргә тап булып, мәсәлән, минем группадаш, миндә авылдаш кызым Фәйрүзә шалтыратканнан соң сөйләп китте. Туктатып булмый, шул кадәр кызык истәлекләр монда, хәтта сыймады да, барса да. Без инде аны сайтта укырсыз дип кушыларга вәгъдә бирдек. Үземдә дә әллә никадәр. Бер вакыт сөйлим дәйме, Актанышка кайттым, авылга, үзебезнең авылга. Әти белән Актанышка төшеп киттек, без төшәбез дип әйтәбез. Әлфия Авзалова концертлары киләсе иде. Чынлап та анда белдерүләр инеп тора. Юлны аркылы чыгып барабыз. Универмаг яныннан әти белән Әлфия апа килә, очрады Әлфия апа. Безнең әти инде. Нихәл Әлфия диде. Шуннан соң Әлфия апа, малайкашым, әйбәт хәлләр, менә концертларга кайттык әле. Килегез, барабыз диде әти. Мин шок кадәр карап тордым буларга, мен студент чагы. Мин әтидән сорыйм инде. Әти Әлфия апаны беләсеңме? Юк инде ди, безнең өчен якын бит инде, якташ бит, шулай сөйләшәбез бит безне. Әлфия апа малайкашым дип әйтү инде, безнең якшы әйтү инде аны шулай. Актанышта шулай сөйләшәләр. Фәйрүзә кызык истәлекләр сөйләде. Монда аның классташы Гөлсинә утыра. Аннар бәлки исенә төшерәләр ул. Бер заман Фәйрүзәнең әнисе, башлангыч класста укытучы Вәсир апа, Әлфия апа белән бергә Актанышта фатирда торганнар алар. Һәм шунда аның килә торган урынына безнең авылга концерт белән китә. Нәкъ Вәсир апаларга туктала икән. Хәзер Әлфия Авзалова концерты килә дигәндә шулгыр килделәр. Мәктәптә дә хәбәре килеп йөриште. Һәм шунда кызлар инде Фәйрүзәгә почтадан тиз яктырдылар, җыеп алганнар да, сатып алганнар да, миңа да ясына дип, автограф ясына дип Фәйрүзәгә биреп җибәргәннәр. Һәм һәрберсенә Әлфия апа иремичә исемнәрен куеп, язып, матур теләкләр теләп, открыткалар язган. Икенче көнне инде мәктәп шау килде. Һәр кешегә Әлфия ападан матур бер истәлек бүләк тапшырылган кебек булды. Менә шундай матур истәлекләр күңелдә саклана инде. Әле тора үзегездә искә төшерсез. Монда җырларын тыңлап та инде без теге елларга кайткан кебек булдык. Бик матур кеше иде Әлфия апа. Бүген иртә белән эшкә киләм, хәзер искә төшереп. Алмаска безеп куып җитте. Нихәлләр, сәлам алыштык та. Бүген безнең мәйдан матур кичәгә барасыбыз бар әле. Әлфия Авзалованы искә алабыз дип. Һәм ул әйтә: "Ой, чын кеше Әлфия апа" ди. Беләсең ди, минем башымнан сыйпап китте бит ул ди. Моңла хин җыры бар бит аның ди. Ниндидер ай турындаймы айлар. Шуны җырлап барадыр юл ди, концерты белән килгән булгандыр ди. Әле баянчысы белән урам буйлап баралар. Энем искәнем дип әйтеп, башымнан сыйпап үтеп китте ди. Менә шуннан пеләш калдым бугай дип көлдерде. Әлфия апа чын кеше, матур икәнегез диде. Аның турында миндә дә матур истәлекләр саклана диде. Менә шундай кызык истәлекләр. Әгәр утырабыз. Мин инде башлап җибәрдем дә. Әйдәгез, утырабыз. Бу урын кемгә, миңамы? Әйе, әлбәттә. Яхшы. Җыгылмасак ярый. Әйе. Хәзер үзегез беләсез. Без инде монда очрашу Зөлфия ханым белән дип планлаштырган идек. Шуңа күрә бәлки Зөлфия сез сөйләрсез, менә безнең журналда бөтенесе укып та бетермәгәндер, бәлки ул истәлекләрне барысы да кермәгәндер, истәлекләр. Әлфия апаны искә төшерергә шулай матур иттереп. Рәхмәт, хәерле кичләр, кадерле дуслар. Рәхмәт килгәнегез өчен. Менә Сөембикә журналы белән бергә уйлаштык та, шундый кызык чара үткәрергә дип ризалык бирдем мин, чөнки бер атна элек кенә кайттым, чит илдән, балалар янына барган идем. Шуңа күрә әле мин әйтәм, җыклыйм, төнлә җыкламыйм, җөрим, иртән ятам җыкларга дип шулай итеп әйткәнем, әмма ләкин Аллага шөкер, субханалла, бүген формада дигән сүз. Нәрсә әйтәсе килә? Во-первых, иң башта сезнең сайтта язылган бит. Бу теге истәлекләр. Менә сез әйттегез, якташлар. Чыннан гына ул бит туган, үзе туган ул Яңакабан авылы Башкортстанда. Актанышка ул килде, кайчан аңа 5 яшь вакытында әнисе вафат булды, тиф белән авырып, кинәт үлеп китте.
әнинең тагын 2 сеңлесе бар иде. Берсе Флүрә, икенчесе Гөлсирин. Шуңа күрә Флүрәгә 3 яшь иде, Гөлсирингә 2 ай ярым иде. Әтисе балаларны карарга дип кайдыр киткән һәм югалган шуның белән. Кайтмаган, балалар бер үзе калды. Шуңа күрә авыл нәрсә эшләргә белмиләр. Шушы Яңа Кабан, Калтасинский районы инде, Калташ Калтасы да. Шунда алар уйлаганнар, бөтен гаиләдә күп бала, ачлык, хәерчелек, 37-38 еллар бик авыр иде бөтен СССРга, Советлар Союзында бик авыр иде. Шуңа күрә беркем дип бер нәрсә бирмиләр иде. Без ач җирдек, бу бәләкәй баланы кем ашата аны? Авылда уйладылар, бу балага салкын сөт эчертеп, шушы бала 2 көннән үлеп киткән. Мәрхүм. Соңыннан Әлфия Авзалованың әнисенең бер туган апасы булган. Ул яшәгән Җыракай Закирә Камашева, менә ул бер туган апасы иде, әнинең әнисенең. Ул Актаныштан килеп, шушы 2 баланы алып киткән Актанышка. Шуның белән бу балаларны коткарган үлүдән, ачлыктан. Барыбер Актанышка килеп, бик авыр, анда да тормыш бик авыр булган. Закирәттәй дип, әни шулай дип әйтә иде, Җыракай дип атаган ул. Ул Актанышта эшләгән, короче, ничек әйтим, хәзер гафу итегез. Татарча ничек әйтергә? В поле. Кырда. Менә шул кырда әз генә булса да ярма, будай җыйган. И шуны кесәгә тыгып куйган. Балаларга моннан ун эшләп, балаларга бер нәрсә пешермен дип, шулай итеп алган, тигене тотканнар. Һәм судит иткәннәр, һәм төрмәгә утыртканнар. 7 елга. Ул 7 ел утырмаган, 3 ел ярым ярты строкны шунда утырып чыгып, балаларны әлбәттә детдомга биргәннәр. Алар каядыр яшәргә тиешләр иде. Хөкүмәт аларны алган. 2 төрле детдомга урнаштырганнар шул 2 баланы, белмим нишләп. Әни дә әйтә иде, мәрхүм, нишләп инде шушы 2 бер туган баланы арырга нәрсәгә кирәк булган дип, шунда ук Актаныш районында булган. Менә шунда үсеп, аннары Җыракай чыккан төрмәдән, әнигә барыбер укырга кирәк иде, шуңа күрә детдомда ул дәвам итте яшәүне. Теге жал көннәренә инде Җыракай үзенә алып китә иде икән. Шулай дип сөйләгән иде безгә. Үзе дә китапта язган бит ул аны, бик яхшы иттереп. Шуннан соң шушы детдомда инде гел әни исенә төшерә. Миңа әйтә, менә беләсеңме дия, бик авыр булды инде, детдомда үсү бик авыр булды дия. Барыбер кеше балалары бит инде без дия. Хөкүмәт барыбер ничектер тырышкан аларга булышырга, ашатырга. Менә Пәрәмәч турында әйтәсем килә, шуңа күрә барам мин Пәрәмәч янына. Шул хәзер шул гел самодеятельность теге мәктәптә әйтәләр. Әйдә Әлфия җырла матур тавышларын, мин теге борынгы җырларны кемдер җырлый иде, шуны ота идем дә ди, шуны җырлый идем ди. Халык әйтә иде ди. Ой, шундый матур җырлыйсың. Шуннан китте әнинең теге самодеятельность, теге катнашу самодеятельностьта. Һәм әни нишләп Пәрәмәч турында һәр тагын кире борылып китәм. Әни әйтә, Җыракайның бар иде дие ире. Менә ял көннәренә әни шушы әбигә инде Җыракайга киткәндә, шунда дие
бір нәрсе пішірелер, нәрсе пішіру анда енді. Бәрәңгі, ең яқшысы бәрәңгі, әпікәй болса бүтіней, бәқітлі. Менә шулай айттырып, шунда, бір бәрәңгіні ашадым, икеншісін аларға тартынған едім де, тігі жизненің шундай де көзі білен қарадық, и менә прям де қорықтым де, ұялдым де, мен бір өзім генә түгел бит. Алар да ашысы келе деп, алардың балалары жоқ еді. Жырақай балаларсыз еді. Шоңа көре тағын де тартылып тұра, қолым де, көрмесең не ярар дедім. Бір бәрәңгіні тағын тартып алым. Менә былай айтып қалам дейді, кіші көре де, шындай нешләп сен бір өзің, сен мында бір өзің генә түгел деп, шулай тұрып ашуланғаш, әне уже үскәш, уже нешег айтым, уже шәхіс, бик популяр жыршы болып кеткәш, әне қайта еді гастрольдан, менә сіз еске алдыңыз, как раз яңа елларда нелерге, үйге қайтқаш, бір зур, менә мындай эмалированный тас, менә былай тұрып, итні шығарып, анда шығардылар бүтінсі, суғанны, бір шелек суған, ол суған бик көп сала еді. Суғансыз тәмні болмай ол деп, шулай тұрып, ана мясорубкадан яры қазір біз. Әйе. Анда бит менә былай тұрып, жылы-жылы, бірсі суған, екіншісі итін ішлі фаршны шығарып, нетіп, шуна ішлеп, зур иттіріп, зур шушы тазға қойып, менә мұндай пәрәмешлер. Шуңа көре біз, меңа көбісі сырғылар, нәрсесің, нендей отличие, нендей айырма, менә обычный пәрәмештен, мен айтам, размер. Мен айтам, әне, не ішлеп сен аңды зурда ішлейсің? Менә әне яратайды, тіге... Әйе. Олай дейді, жанқай, мына менің бәлекәй шақта, шундай ашайсым келе еді. Кімдір бізге қонаққа келсе, мына екіншісін алайын мекен, yok мекен тартылып тұрмасын, үшін мына шушындайны ясайды. Шуңа көре, білесіз ме, мына менен сырайлар, мына туған ауылымның соучредители Радик Мухарлявич, это, слушай, біздің, кстати, мында қазір пәрәмешлер перемечи от Альфии Авзаловой деп атала. Мында блюдо яңа ашылды. Буквально ертеге уже ашыла. Шушы блюдо, шушы ашамлық әненің пәрәмешлері зор итіп мен етемішләгіз. Экономить етмәгіз, яратмай. Бульон білән шулай тұрып, тәмлі пәрәмешлер. И ол тазны таратайды бүтін күршілерге. Өзімізге де қалдыра, көршілерге де бере. Шоңа көре көбісі біз енді көп квартирларына яшадық, алмаштырдық та, неттік та дегендей. И әне қоя болмаса, қоя болса да, шуны бүтін квартирлар бүтінісі білелер. Қоя нешік Әлфия Авзаловның пәрәмешлері как они выглядели. Вот. Менә бүген Зөлфия ханым шул пәрәмешләрне пешереп тагын репетиция ясап карады инде. Иртәгә кафеда бу пәрәмешләрне ашаячак халык. Без бүген беренчеләр булып шул пәрәмешләрдән авыз итәчәкбез әйтер. Алла бирса, күп ясамадым, чөнки барыбызга да җитә Алла бирса җитә. Анда төрлесе бар инде, конечно. Теге эконом варианты да булды. Бармаклар да янып китте. Бармакларны да жандырдым, Аллага шөкер. Шуңа күрә ашыга, мин барыбер әйттем инде, Лариса Николаевнага да, Эльвирага да мин әйтәм, ярый мин әйтәм, карасак, Алла бирса, рецепты аның. Суган күп салынган диде? Суган бик күп салынган, Аллага шөкер. Бырышы да, тызы да, субханалла дип ышанам, сезгә ышар дип ышанам. Әлфия Авзалова шундый кызык иде на самом деле. Менә без балалар 3-4 айлар күрмәгән идек әнине. Особенно инде менә яңа ел турында әйттегез. Анда инде әнинең кайтуын үлеп
үліп сағынып күтейді. 4 ай әне Средняя Азияға, теге Орта Азияға кетейді. Теге Ташкентлер, бүтін Өзбекстан, Қырғызстан, бүтін Средняя Азияны кезіп қайтайды да. Ең бірінші нәрсе шлейді ол. Ол заказ берейді. İkteşler bana şırşı керек балалар için. Şol şırşını kim bilen söyleşeydi? Elek bitti anda telefonlar, anda bit telefondan söyleşir için почтаға барырга керек. Я председательға керек. Ярый син бізде Татарстанда или там Башкирияда болсаң, анда нормально. Марияларда болса. Өзбекстаннан шыршы алып қайтып болмай. Шунда заказлар беріп, өзімізде Татарстанда болса, әне алып қайтайды. Ең бірінші әне кірмейді. Шыршы кірейді. Шыршы кірі, аннары әне кірі, әнені қышақлы біз өбәбіз, аннары иттер алып қайтта, мәмилер алып қайтта. Мына шулай тіріп, тезгіне қолларын жуайды да, бізге айтайды, әйдәңіз шыршыны қойығыз, біз енді бейзі аны қойырға керек. Илкіші жоқ. Менелі бәлекей. Біз Гүзел білен, апа білен, o minnan olarak hem evi uzı sukrıydı, Жарақай, şunu sıradık tutup dur, evi ne bulay tutup dur, biz güzel bile değiliz, biz gelip düşerdik. Pihti bolsa bitne, ağır bitinde. Şunu eni neşlep meni şakırmaysız, özü tezirek aşamagan şeyler içmegen, ucu kullarım julup tezirek tutuna aşarga pişirgen. Çünkü яңа yıl. Ne şulay ettirip, şunday benim isterliklerim var. Şunun turunda mında da bir көбейтіріп кірген материал. Әлфия апаның кең көңілділігі, юмортлығы турында да мына ит дедіңізде, оланы бөліп, өзі арты білен бұрылай екен де, шулай деп қатырда қалғаны ема. Шуны да сөйлеңіз әлі. Әне нешеге айтайым. Міне колхоз председателері әйтелер еді, нәрсе сізге керек Әлфия ханым. Міне мен сатып алыр едім бүтін бригадаға, өзі тұрында айтмейді. Міне Розалия міне ол әне білен ішледі, сөйлеуші болды. Розалия Закиева. Хәм анда неше кетейді, ол бүтін бригадаға сұрайды. Міне бізге қарабудай, хәм şeyler defisitliydi bit. Hem it indi, it turunda indi. Hazır şu itne berengisi de indi. Şu itne alıp gelip tigiler şabalar, niteler. No, o bit üzerine en yaxşı kisekni alıp kalırga anın buldaralır idi. Çünkü o, no, во-первых, olurağıydı, во-вторых, Анын бригадасы. Анын бригадасы, ол консультант, қожа деген сөз енді. Қандай ішлер болмады. Үстелге түзіп қоялар, бек көбейттіріп, анда 11-12 кіші бригадада ішлегенде, мына шулай тұрып қоялар еді. И әне айтайды, қазір үлешәбіз, арты білен басып тұра, Кәрим Габидуллин анда, или кто угодно. Bu kimge? Mansı anda Roza'ga например. Najiye'ge mi? Mansı büyüşüge diyeyim. Şuna göre bir meline enige süyegilekken matalışkısı. Hem ezgine it kisegeyinde. Şunda eni temine mine değil bir yaxşı buldu. Bu bundan хладец ясарбыз deyip şulay ettirip bik справедливыйды. Bik aşık kişiydi. Hem nasıl diyeyim? Mine bugün şunday жылы матур kişi buldu şarayını. Hazır söyleşemiz. Enimi iskalan bütün isim söyleskiyle 51'si fikir kire, 52'si şuna göre Elvira sen davay vedi. İtni bölü şunu etti de benim avuldaş kız Feyruza'nın dünya kadar isteyerek bulduğum da ben onu yazgandan sonra kıskartıp bitirdim yazmanı. Hem ol söyley. Әлі bu it turundan söylemegen ki. Enisi ve Serapaga kayıtıp gelip çıkanlar bitinde. Яңа yıl aldı dey. Bizden avulda oğlakıda Mayzarmada var idi.
Әнидән дие 3 литрлы банкалар таптыра бер zaman Әлфия апа җылата диде. Булай инде күз яшьләр түгел инде. Юк, дефицит вакыт булган 3 литрлы банкалар. 12 банка тап, Терesa каян тап дип әйтәде. Күршеләрдән алып чыганы, үзенең кенди нәрсәләрендер бушатады. Май заводыннан теге каймак, сливки диләр индеме? Сөт истериләр безнең якта. Шуны 12 банкага итеп тутыртып, яңа ел күчтәнә җитеп, бөтен бригадасына шундый күчтәнәчтә ясаган ишеттем. Журналга кермәделәр ансы. Шундый иде. Тагын бер кызык әйберне сөйлисем килә. Әнинең бит 2 ире булды. Беренчесе Зинур абый бик яхшы шундый кеше иде, инженер кеше иде. Гүзәлнең әтисе, минем апамның, туган апамның әтисе. Икенче ире минем әти иде. Ну, минем әти белән яшәмәгәндер. Әни әле мине тапмаган иде. Алар аерылышканнар. Чөнки анда нәрсәдер булган, анда инде язмаларда бар ул. Кабатлыйсым килми. Шул Зинур абый аның 2 малае туды. Ул өйләнде. Тәнзилә апа исемле бик яхшы шундый хатыны бар иде. Әнидән соң инде. Беләсезме, һәр праздник бер нинди чараларга гел аларны чакыра иде. Аларның 2 малайлары туды. Хәзер гастрольләргә әни белән җыймыз. Гафу итегез. Ул әйтә иде. Әйдә, универмагка кереп сорыйк әле. Менә 2 малайлар өчен 2 теге трико кирәк. Элек трико да табып булмый иде бит, спорт өчен. Ул майка дигән майкалар бар бит мондай гына. Вот шуны да табып булмый. И әни сорый, менә 2 малае бар. Иремнең 2 малае бар. Шуларга теге физкультура өчен трико кирәк, носки кирәк. Кайгырып нитеп мин шакката идем. Аннары, ой, тагын бер юк кирәк дигән. Юк колготкаларга фуйтыгыз, анда бик каты дефицит иде. Безнең дворник бар иде, Зәйнәп апа. Шуның турында уйлый икән. Менә Зәйнәп апага, ул дворник булгач, аңа салкын, аңа шундый понимаете? Менә шундый гел кайгырта иде, и ташыта иде. Мен әйтәм, әни нәрсәсең бу бик авыр. Әйдә ташы. Аннары бөтенесенә өләшә иде. И шуннан рәхәтләнеп килә. Менә беләсең ди, кешегә бүләк итәргә, менә ул бүләк итү аның өчен үзе бер бәхет иде, беләсезме? Кызык шундый. Хәзер мин дә шундый гаиләдән картая. Сизелә. Шуңа күрә әйтәсем килә, шушы малайларны үскәндә Зинур, әйдә, бүген голубцы пешерәм, эчпишмаклар пешерәм. Әйдә малайларның тегеңә шалтырып, малайларыңны хатыныңа алып кил. Менә шундый кеше иде ул. Сезнең никах җиресендә дә алар килгән, тавыллар әзерләгән дип беләм. Никах. Анда туй иде. Туй дигән әйбер квартирада. Безнең белән минем ирем белән 2 кеше, Рауил белән Зөлфиясе. Аннары, значит, Зинур абый, Илһам абый аннары килде. Шакиров, Зинур абый хатыны белән, гаиләсе белән килде. Анда үзләре пешереп, нитеп, шуны тәмле иттереп, без барыбыз, тагын безнең дустыбыз бар, Саша Чугунов дигән хирург, минем ирем врач иде. Менә шулар килеп, без бергә бер 10 кеше булганбыздыр инде. Туй. Әлфия апа үзе өйдә юк. Үзе Астраханьда иде. Гастрольдән кайта алмады. Шуңа күрә Илһамга шалтыратып, Илһаметтин, әйдә бар, кызны кияүгә бирәбез, әйдә бар дип, шулай иттереп, Илһам абый чәчәкләр күтәреп, анда 5 тәңкә акча бирде, по-моему. Теге чакта ул бит зур акча. 5000 генәме сор. Без бит анда 50 әле. Ну, 50 түгел, 10 мең булгандыр. Ну, барыбер ул бик зур акча иде. Шуңа күрә чәчәкләр, ул әллә нинди конфетлар алып килгән, шундый тортлар. Каян аласың тортны? Менә шуннан алып килгән инде, бик зурлап Илһам абый безгә килеп,
безнең туйда настоящий әти булып утырды. Мине кызым дип җитте инде теге атады шулай кайчакта ачуы килмәсә. Һәм әйтәсем килә, менә шул туйда да бывший ирен чакырып, менә удивительный кеше. Шундый хөрмәт белән, шундый бик шундый кызык кеше иде. Бик юморной иде. Bütün әйбердән менә розочка белән, bütün әйбердән күрә настроение юк кемнеңдер. Моментально характерысы шундый иде. Ага, күрә, нәрсәдер моның белән не то. Давай берәр нәрсә уйлап чыгара. Мин бит әни белән тоже гастрольләргә җөрдем. Мин теге чакларда бик яхшы сөйләшә идем татарча. Мине бозып бетерде чит илләр. Вот, шуңа күрә әйтәсем килә, гастрольләрдә булганда, Себердә, ой, Чәчәкләр. Уф, Себердә. Менә беренче гастроль булды минем өчен. Без киттек Төмәнгә. Кыш көне анда Төмәндә иң зур площадка, белмим хәзер, 2000 посадочный урын, это просто нефтяникларның дворец, ты, наверное, знаешь. Спорт сарайында булмы? Спорт сарайында түгел. Нет, нефтяник назывался прямо концертный зал какой-то. Вот я тогда, это советское время, мен шок каттым, мен айтам, ничего себе, такой зал огромный, ну ладно. И нам администратор объявляет 5 концертов у вас сегодня. Көнгә. Без концерт. А вообще 4 концерта в Тюмени. 5 концертов. Первое начало. У вас, говорит, в 10 утра первый концерт. И мы начали работать. А у Альфия Авзаловой манера. Гафуитекс перешла на русский язык. Будет, наверное, извините, ладно? Сагатунда в 10 часов, которое начало, мы, значит, думаем, ну ладно. Но ты ей говорит, бригадир, ты сократи концерт, потому что, чтобы ты успел переодеться на первое отделение опять. Это же 5 раз надо сделать. И она говорит, ничего сокращать не буду, они же такие же деньги платили. Не-не-не-не, ничего не сокращается. Музыканты устали, все. Одна Альфия Авзалова не устала. Переодевается и 3 раза. Она одевалась 3 раза, чтобы наряды, вот, которые вы видите, да, эти наряды, вот это вот она все это одевала. И она говорила, никаких поблажек, никаких, все должно быть для всех одинаково. Мы же все на каблуках еще стоим. Я поражалась, как она стоит. 2 часа концерт обязательно. Следующий концерт мы уже опаздываем на 15 минут. Куча цветов. В то время кыш көне каян чәчәк алырга? Төмәндә. Ну ла, Төмәндә алар байларак иде. Шуңа күрә шушы чәчәкләрне алып, колонкага, менә шушы 2 колонка монда бар. Митил Шарипович бүләк иткән колонка голосовой. Ямаха настоящий, 43 ел элек бүләк иткән иде. Шунда матур итеп шул чәчәкләрне ия бара, аннары тагын әллә нинди урындык таптылар шунда. Шыгрым тулы чәчәк иде. И икенче концерт Көннең икенче концерт юк, икенче концерт башланды. Әни теге игътибар бирмәгән ул чәчәкләргә. Икенче концертның уртасында карыйм ди шулык чәчәк түгелме соң бу ди. Розалар шулык. Марсель дигән исемдәме Марсель? Барабанщик. Барабанщик, Кудрявый. Кудрявый. Менә шушы алып, теге чәчәк әрәм булмасын дип тизрәк фойега барып сатып кире кергән бу. Өченче концерт тагын кире кергән шушы чәчәк. Аннары әни дә, эй, она знала Марсельді. Киләл монда. Бу нишләп гел бер төрле чәчәк не. Мин моны уже 3нче мәртәбә күрдем. Ханым дип әйтәләр иде. Ханым, ну ты знаешь, әрәм була бит инде. Но анда кеше тилмерә аларга чәчәк, сиңа бирер өчен. Әни әйтә, акчасын кая куясың? Акчасын, ну миңа инде, мин бит саттым. Әни әйтә иде, акчасын бирәсең
бригадирға, бүтініміз бірге ертеге барабыз ашарға, ресторанға, әбепқа енді. Міне шулай тұрып, шындай хәл болды. Шығырым толы, 5 концерт, бітті сағат 1-де түнгі. Бір кім кетмеді. Міне шуға екінші күнні 2 концерт шығырым. Ну, 2 концерт, 5 концерт түгіл. Айтасым керек, Тобольскийларда, это Екатеринбург, Свердловскийларда, это Челябілерде, это просто. Анда настолько татарлар яраталар. Міне мен айтам, Алла білса, міне Алмас турында айтып кетірмін. Соңырақ біз міне біздің бет фестиваль бар. Әлфия Авзалова исеміндегі конкурс фестиваль. Уже Алла білса бұйыл 3-ші. Иә, 3-ші тақыр бұла. Әлфия Авзалованың 90 елығына бағышланған шоу фестиваль бұла. Әміне біздің Алмасыбыз, ол біздің гран-призер, біздің 2-ші халықара фестивалінің Алмас Хусайынов. Ол бик шундай талантлы жігіт. Һәм біздің конкурстан көп талантлы яшьләр бар. Шуларны бергәләшеп гастроль Әлфия Авзаловға бағышланған гастрольный тур ясыйсым килә, оештырасым килә. Ну, ошанам Алла берсә булышсалар эшлибез. Чөнки алар бик көтәләр, бик сагыналар. Миңа, например, Средняя Азиядан, Ташкентта торучылар, Кыргызстанда, Оштан яздылар. Казахстаннан, гел бер төсле җырчылар киләләр. Менә Әлфия Авзалованың репертуарын тыңлыйсыбыз килә дип күбесе әйтәләр. Бакуда да шулай дип әйттеләр. Шуңа күрә әйтәсем килә, быел инде, менә хәзер әйтеп бетерәм, нинди чаралар Алла бирсә 90 еллыгына багышланган чаралар булачак. Иншалла, менә 23 октябрьдә Муса Джалил опера һәм балет театрында шул бинада булачак безнең гала-концерт һәм юбилей концерты Әлфия Авзаловага 90 еллыгына багышланган матур, абсолютно икенче стильдә булачак. Анда Мәскәүлеләр дә ишетәләр, аннары бер җырчы килә Мәскәүдән безгә Алла берсә. Һәм инде үзебезнең матур яшьләрне күрсәтәсебез килә. Һәм тагын бер әйтәсем килә, безнең спонсорлар безгә бирделәр әзгенә поддержка. Әзгенә түгел инде, рәхмәт аларга. Любая поддержка безнең өчен бик зур. Хәзер караоке чыгарабыз Әлфия Авзалованың 100 җырыннан караоке чыгарабыз. Ул бик зур эш. Ул уже башланды. Аксу компаниясы аны хәзер эшкәртә, эшли. Һәм тагын Алла биргән булса, Камал театры сәхнәсендә музыкаль театр, музыкаль спектакль чыгачак. Әлфия Авзалова, Әлфия апа турында. Сез беләсез инде Курчак театрында Әлфия дигән бик матур спектакль бар. Илгиз Зайниев куйган. Анда, ну, гениальный минемчә спектакль. Әлфия Авзалованың фонограммасы, җыры һәм Курчаклар уйный. Туган көн тирәсендә халыкның шыгырын җыйды. Әйе. Шуңа күрә әйтәсем килә, монда музыкаль спектакль, кем главный рольләрне уйный ансын пока әйтмибез. Чөнки сценарий язылып кына бар әле пока. Алла бирсә, менә декабрьләрдә әнинең 90 еллыгының теге финишында, юбилейның годның елының премьералар булыр дип ышанам. Һәм инде менә фестиваль конкурс безнең булачак сентябрьдә башлыйбыз. Ул узачак Казанда, иң башта онлайн. Аннары Салих Сайдашев мәдәни культурный центрда үзәгендә булачак Алла берсә отборочный бәйге. И менә
шуларны сайлап дийтеп аларны иншалла күп урын булмаячак, конечно, но гала-концертка чакырабыз. Алла бирса, быел тагын талантлы җегетләрне, кызларны табырбыз, ашарбыз. Анда биючеләр дә була, сөйләүчеләр дә була. Шуңа күрә безнең конкурс аерыла. Безнең нәфис сүз бар. Чөнки Әлфия Авзалова бик зур бирә иде игътибар. Розалия карап биде. Игътибар сөйләүчеләргә. Нәфис сүз булырга тиеш. Һәм бию, менә шуңа күрә. Шуның белән менә Сүзләр шул кадәр күп, Зөлфия ханым әйтә. Иртәгә хәтле утыралабыз. Безнең сораулар да бирәсләр бар. Бу да гәзитләр утырайым. Хәзер иң башта Алмаска сүзне бирдем. Алмас, син җырлап җибәрәрсеңме безгә? Чтобы нас разбудить. Уятырга безне. Аннары Әлфия панда тыңлыйсы килә. Пәрәмәштән дә узитәсе килә. Әле сезгә сораулар бирәсе бар. Менә хәзер Алмастан соң сораулар була. Аннары пәрәмәшкә күчәбез. Ул пәрәмәшкә бик каты переживать итәм инде. Борчылмагыз. Bundan бик матур күренә. Җыраттан тәмле күренә ул. Вот, Алмазны көтәбез инде сәхнәгә. Алмаз, давай. Алмаз Хусейнов, безнең гран-призер. Bunu alırlar mı? Хәерле кич дип уйлыйм. Барыгызга да башкорт халык җыры Элмәлек. Әлфия Авзалова репертуарыннан сез барыгыз да беләсез дип уйлыйм. Yumşak miken canıyımның kulları Sallavat küperek evek suğa bargan yolları Ok şabata yok, şabata başı kıyıp Sızılıp gitken paramayıp Nişe göbersin kıyıp Şokta dostlar kopşu Başka bele düşkende Birevde yok Appak miken yumşak miken canıyımның kulları Sallavat küperek edek suğa bargan yolları Ok şabata yok şabata başı kıyık Sızılıp gitken karamayık Nişe göbersen kayıp. Бик зур рәхмәт. Беләсезме, минем әйтәсем килә, менә Алмаз ул шул хәтлек аның мелизматикасы Башкортстаннан килгән җегет бит инде. Ничек Салават Закиевич әйтә бит. Салават Закиевич әйтә. Bütün талантлы кеше Башкортстаннан килеп Татарстанда кеше була. Салават Закиевич аның турында әйтәсем килә. Шул хәтлек күп соңгы 15 ел ул шул хәтлек күп внимание, игътибар шундый кадерләп җиткән кеше булды ул. Әни бер мәлне теге сәхнәдән киткәч, бик авыр бит инде артист кешегә. Сәхнәдән китү, бер кемгә кирәкмәгәнне сизеп,
Аңа балалар болды, Аллаға шүкір, балалары, ыныклары, ыныкшыклары, менә минем ыныкларым, ыныкшыклары аның булды. Ул бөтенесен алсын білді, әмма ләкин аңа барыбер, беләсезме, бик каты яратса да, бик каты сөенсә дә балалар булганга, гаиләсе булганга, барыбер сәхнә дигән әйбер бик каты тартты аны, беләсезме. Шуны biz балалар буенча, менә мин үзем сәхнә кешесе буларак әйтәсем килә, мин аны сизә идем. Әмма ләкин мин бер нәрсә дә эшләргә минем булмады, возможность дигән, мөмкинлегем булмады. Чөнки мин ирем белән, балаларым белән эшләдек, без чит илләргә җирдек, дипломат эше буенча. Шуңа күрә мин гел отпускага кайтканда әнине күрә идем, карыйм, бик моңаеп утыра иде. Ул кызым, сагынам сәхнәне дип әйтә иде. Менә Салават Закиевич, ул шуны сизеп, әнине үзе белән гастрольләргә чыгарып, әнинең, минемчә, гомерен озайтты ул, беләсезме? Шуңа күрә мин аның өчен генә түгел, вообще Салават Закиевич безнең өчен бик, ул минем братан, без аның белән шулай итеп, мин әйтәм, братан. Әни бит аны гел улым дип җиттеме? Улым дип җитте. Шуңа күрә әйтәсем килә, поэтому ул минем братан. И мин аңа бик рәхмәтле. Әниемнең шундый күңелен күреп, даже 79 яшендә солы концерт Әлфия Авзалованың булды театр опера балетында. Муса Джалил 78 яшендә. И ул менә бер елда ничектер менә картайып китте резко. Вот прямо резко сдала. И шунда Салават күреп, так, бу миңа ошамый дип, тизрәк алып, концертына Казанда 20 концерт бирә иде. Хәзер дә шулай бит инде. Салават Закиевич бирә. Шунда инде мин отпускыда идем. Икән сайын әнине машина белән җитә идем тегеннән. Әни әйт, куркам. Сүземне генә онытмасам ярый. Анда ике генә сүз әйтәм. Картайган йөрәктә моңлана, что такое, да? Жырлый да Салават инде. Аңа диктует аузын ача, специально артикуляция, чтобы она не забыла, где вот надо это все. И шуны курка иде, потому что, ну, менә шулай булды инде, даже җылыйсым килми. Шуңа күрә бу теманы хәзер җабан бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә менә. Ну, хөкүмәткә рәхмәт, между прочим. Хөкүмәт безне поддержать итте. Метин Шарипович, Рустам Нургалиевич, аппарат президента, Сафаров, Азгат Ахметович, филармония безне бик иң башта мин белмәйдем нишләргә. Кадим Надирович, әни, кстати, аны да улым дип җитә иде. Значит, несколько улы булган аның. Вот. Чөнки Кадим Надирович Нуруллин, ул булышты аңа менә чисто вот и материально помогал как-то. Не знаю, аңа, может быть, и кирәкмәгәндер да, ул материальный, но всегда любое внимание это очень ценно, особенно в возрасте. Шуңа күрә менә шуларга рәхмәт сүзләрем әйтәсем килә. Безнең мәдәният министрлыгы, ну, любой вопрос навсегда решает. Фонд развития бар бит, фонд поддержки. Вот кому не пойдешь, все оказывают помощь. Конгресс татар, ну, все. Поэтому хочу сказать, мир Аллаха шикр, не без добрых людей. Пока о ней помнят наши правительства, я как пенсионерка, что я могу сделать? На пенсию что я могу сделать?
Вот как могу, так и делаю. Вот я на пенсию сделала перевешлер. Поэтому хочу сказать, что Аллаха шкар. И, наверное, я передам слово снова Эльвирочке. Эльвира Ханумга. Роз, ты, конечно, тоже два слова могла бы сказать. Может быть, Вика Сюз. Она как ведущая концертов. Микрофон Кирак. Розалия Закиева, ведущая. Эльвира. Эльфияпа, Ильхама, Бейба, Фиряпа – это вот такие сакральные имена. Эльфияпа, блин, ты Леонид, клуб шлемесем, да, но это все так осталось, впечатление. Оно таушен и шито, блин, конечно, такие чувства не передать. Мин Биг, кстати, я, конечно, гран-при мне не дали, но я в Бринчи фестиваль, да, участвовала как чтец. Ну, ты первое место заняла. Не дали мне первое, ладно. Да. Мин эйтесим келе вообще Зерпуш. Был Зерпушин, да. Зерпуян, да, не Мальзанова. Зерпуш. Даже сказать страшно. Вы знаете, сколько лет я ее знаю? Ей сегодня, да, 60. Ей тогда было 14 лет. Это была экстра неординарная девочка, гиперактивная. Ужас. И до сих пор вот такая. Я бывала у них, гостила и студенткой, да. Onlar sonra Özü'de o tiyatro училищесіне оқырға кірді. Міне шулай, Эльфияпа, это не әнкей, мне было, наверное, әйтемін да, бір-екі сөз. Микрофон бердіңіз бітті. Меңа бір 9-10 яшылар болғандар енді бұада, менің әнкей де Оқтанышыныкі. Біздің Күршол, да? Главное, да, Оқтаныш. Энкей, хазар энкейлер, киттелер жылышып, они молодые, 30, там 32, 33, мила 9-10 яш, молодежь, они буада, буанишерлері, алар элек бит гармоннар тарта биру бар иде, име? Урамда. Алар мына шулай йөриләр иде. Гармоннар белән киттеләр, Эльфия в залга килгән концерт белән. Бу 60 ничәнче еллар булгандыр инде. Име? Концертта булдылар. Кайттылар, гармоннарны итеп, Эльфияпа җырлаган бөтен җырларны җырлыйлар. Булар 5, 6, 7, 8 кеше алар иелешеп кайттылар безгә. Ни күршеләр, туганнар, име. Энкей шунда әйткән, ул мин аны китапта да яздым. Энкей концерттан соң, молодая же тоже, 30 лет ей там было. Эльфияпа янына кергән концерттан соң. Мин дә Октаныш кызы дип. Эльфияпа моңа аптыраган. Буа кайда да? Октаныш кайда дип. Каян килеп эләктең дип. Менә шул әнкәй аны һәр вакыт шуны искә төшерә иде. Бәләкәй генә дип сөйләгәнен хәтерлим Эльфияпаны. Шундый бәләкәй генә, сипкелле генә, шундый гына дип инде. Сәхнәдә совсем другая ведь, да? А в жизни совсем другая. В жизни она была совсем другая. Она была, так красивая была. Если она, например, да, разбудить свои фантазии. Если бы она жила в Америке, да, Тина Тернер, да? Да. Представляете? Да. Вот же, Элизабет Тейлор Да, улыбается. это же вообще, это не знаю, что это было. Да. Она такой джаз бы не показала. Да. Рахмет, Розочка. Вот. Спасибо, моя Рахмет. Сема рахмат инде. Молодчина. Кире береме шошимыз дейді. Я onu шақырдым. А как же? Бірге театральное училищеда оқып, Аллаха шүкір. Субханаллах. Между прочим, Розочка, ты, по-моему, вместе с Равилем Гайнудиным училась, нет? Нет. Раньше, да? Бізден алда бітірділер. Да. Алар бітірелер еді, мен как раз кірдім бірінші курсқа. Да. А вы на 3-м учились уже. Бля, шулай, мир тесен. Поэтому, что-то я еще хотела сказать. А вопросы?
Давайте сразу и к перемечам давайте уже перейдем. Надо посчитать, сколько людей, сколько перемечей. Bilmeli bu sıra. Әйдәгіз. Emre Elfiyapanın bir ukanışı kaldı mı bu dünyada? Şınlaşmayan birer hiyalı. Mesela turunda hiyalanaydı o. Nindi ukanışı kaldı? Ол байлықны сұрамады бір қашанда, міне есімде. Міне тамақ тоқ болсын деп, балаларым бақытлы болсын деп, оқысындар деп. Өкініші болмады. Единственный өкініші міне соңғы вақытларда енді, соңғы елларда әне айтайды, шонда Илхаметтин білен бірге қартайсақ, міне, ол да бір өзі, мен де бір өзі, ол интервьюларында да айтайды, и бізге де айтайды. Шынлап та Илхам абы айтайды бет, багажың зор. Балалар бек көп, шоңа көре, багажың зор. Шоңа көре, міне, әне айтайды, білесің ме, қызым, міне, ялғыздылық деген әйбір, бек әшәкей бір ол деп айтайды. Міне шай ішерге отырғанда гіл қышқырайды, қызым әйді шай ішеміз мен айтып. Әне, йорт сағат ілік кештік бейт, тағын ішесі келер. Тәмей тұрып, оның шай, әненің шайы. Я не знаю, помнишь ты или нет, но айтасым келе, она делала удивительный чай. Ол чайникка тұтырайды үленлер. Обязательно шунда бар бит әлі әрім. Әрімнің біліккейгіне, вот совсем мизерный листочек. Әне ГТРК Татарстан. Қалмаған. Вот. Қазір шунда айтасым келер шушы әрімні чайға салып, тезгіне секіртіп кіне аламын деп айтайды. Газға қойайды да, әзгіне секіртті, все. Көбіктіріп сүт салып, оны қып-қызыл сүттен, даже міне білесіз ме, кофе коричневый, бежевый какой-то, да? Әмісі қып-қызыл әлен енді болайды. Қойы қызыл. Ол яратмайды тігі сыйық шайын вообще не Мәскеу көрінәділер. анда, дәл мұнан бұл шай міне деп. Екінші мәртебе шуннан салсаң, вообще уже отырмай, уже ішмей шайды. Кет мұнан өзім ясың деп, шулай тұрып. Міне шулай тұрып, шай ішерге яратайды. Қияллары, ол дұрыс айтасыз. Міне Роза дұрыс айтты. Ол айтайды, мені, конечно, қызым дей, түрлі хәлләр болды, түрлі вақытлар болды, бек обидный вақытлар болды. Қажан, ол бит единственная певица, которая пела на 17 языках. Советлар Союзында абды кіші ел еді, если так вот поразмыслить. 2-3 тілді жырлайлар еді, конечно. Мне, чтобы мы посчитали, 17 языков. Если в зале какой-то мариец, у нее был про запас марийской песни, бір куплет, он обязательно жырлайды. Кімдір, вот мы трактористы, вот мы на повседную приехали, Альфия ханым, вот на русском языке хоть спойте, вот мы билеты купили. Она бір он кіші утыра, ерлер. Она, все, репертуардан шығамыз. Так, давай вот это. Я люблю свою землю, родные края. Или «Лебединая верность» она пела, Мартынова. Пусть летят по небу лебеди, да, вот это вот. И, значит, про Венгрию я еще хотела буквально 2 слова рассказать. Вот в Венгрии мы были, да, там артисты, мы ездили в 88 году, ты не поехала, очень много, все мы артисты из филармонии взяли, поехали в Венгрию, по Венгрии. И заключительный день нас привезли в ресторан, ресторан цыганских, это цыганский ресторан в Будапеште. Мадьярлар? Да, мадьяры, да, конечно. И ее наша вот гид говорит, ну спойте хотя бы что-нибудь, или на русском, а вы знаете на венгерском? Она, конечно, знаю. И она спела на венгерском, «Журавли» называется. Она пела на русском, а один куплет знала на венгерском. С ума сойти.
Сначала зашли музыканты, услышали, что она акапелла же поет. Никто же не это акапелла. И потом вдруг смотрим, один музыкант заходит, потом заходит скрипач, цыганский же ресторан, там цыгане. Короче, там 5 человек, даже какие-то эти огромные, как они, литавры, не литавры, притащили. Вот примерно вот такой у нас был банкетный зал. А за банкетным залом, через шторку, там огромный зал, ресторан, люди сидят, отдыхают. Слушайте, забились все. 7 раз она пела одно и то же. И это в книге есть. 7 раз, потому что она им только назвала тональность. Вот тональность такая-то. Все. На любом интернациональном языке говоришь, это нотная грамота, она все. Они подавали, вот они вот и скрипачи, и вот это все. Боже мой. Я вот вспоминаю, у меня прям мурашки по телу. И эти музыканты, которые ездили с нами, наши из Татарской филармонии, Асаф Алиев с нами был тоже, вот, они до сих пор вспоминают вот, то, что было в Венгрии. Поэтому для нее она всегда хотела и достигла. Это же надо в 63-м или 64-м году выпустить программу «Песни народов мира». Она в Москве 2 года училась на курсах у Ирмы Яунзен. И вот таким образом она хотела... И что она сделала? Она сделала на каждую песню обязательный перевод на татарский язык. Потому что она показывала нашему татарскому зрителю, что существуют разные песни разных народов, которые, значит, надо перевести, чтобы они поняли, о чем там. Переводчица главная была Гульшат Зайнашева. Потому что, значит, откуда появился Юлжира, да? Йок, Юлжира. Это Род Стюартның Улжирлаған жыры. Кстати, автор не Род Стюарт, другой там. Но неважно, нас пока никто не трогает, Палашка. Вот. И мы ей перевели с английского языка. Гульшат апа Зайнашева мархумкаем. Она же была как вторая мать для нас. Очень близкая подруга мамина была. Она Гульшат киль, меня бик бір жыр ұшады меңа. Шуны жырлайсым келе, только тәржіма керек, бір куплет хотя бы. Англича еле-еле выучили, конечно, один первый куплет, а потом по-татарски она пела уже. И, значит, мы ей сказали Гульшат апаға, и тут же родилась вот эта песня. На татарском языке. Гульшат апа, она же такая была. Потом был такой период в нашей жизни с мужем, что мы даже до Айрлу, вот мы хотели развестись. Ну, такое бывает же, да? А Аллаха шкар 43 года вместе. А было такое время, что что-то у нас не пошло не так. И мы решили развестись. И пришли Гульшат апаға на улицу Тельмана. Мама, я, пришли Гульшат апаға. Значит, мама плачет, я плачу. Мама очень редко плакала. Но когда вот она узнала, что у нас такие вот разборки, что-то очень расстроилась. И Гульшат апа такая, она бытком делала. Вообще очень вкусно готовила, Гульшат апа тоже. Готовит, плачет. Она, я вам не дам развестись. Я вам не дам, я люблю его, я люблю тебя, ты моя дочка. Вот как-то так. И вдруг они, значит, я там сидела пока в зале, что-то делала, то ли книгу смотрела. Они вдвоем на кухне пока, значит, вот это все делали. У них родилась песня, стихи. Айролмагас, Буса, да? Сабапляре. Вот, и она прочитала эти стихи. Мама говорит, Кымга берем, давай сочиним песню. И композитора нашли, все. И буквально через какое-то время, мама спела ее, начала петь со сцены. На ура проходила эта песня. Мы с мужем сошлись. Так что была полезная такая песня благодаря Гульшат Зайнашевой и Альфии Авзаловой. Так что семья сохранилась, Аллах ашкар. 2 дочек, 5 внуков у меня. Так что все хорошо, все мы счастливы и вам того же желаю.
Тагын кимдә сораулар бар? Менде бер сорау. Әйе генә. Якын кешеләрнең ваткач күңелгә бар ниндидер үкенечләр кала бит инде ул. Менә сезнең менә әнигезгә карата ниндидер үкенечләр бармы? Әнигез белән бәйле. Ой, конечно. Блясызма, я никогда не думала, что я что-то делаю не так. Вот именно по отношению к маме. Вот тот, кто меня знает, они знают, как я бережно относилась к маме. Но и в то же время ей нельзя было. Ой, я не ем это. Вот это. Она не верила в это. Она как Станиславский. Не верю. Неубедительно. Они гафует меня десять, может ушанрга. Я не ем. Миндерс шлема десять, все. Китали баральманан. Все. Ей бекератмейды. Ей казалось, что это не... Это просто вот просишь прощения там по-дурацки. Вот. А ей надо было нагло. И вот эта вот наглость, когда она видела, она всем говорила: эй, минем кызым, вот старшая моя дочь Гузелинда, ул фәриште. Ә монсы жин. Нәкъ мин ашаган. Мен ашаган дип әйтәйди, жин дип әйтәйди, да? На самом деле так, наверное. На самом деле утром просыпаюсь, смотрю в зеркало и вижу маму. Это страх. Я просто на фотографиях без очков, если смотрю, вижу маму, а оказывается, это я. Представляешь? Это какой-то кошмар. Ну ладно, я хочу сказать, конечно же, когда у мамы случился вот этот дурацкий последний инсульт, у меня тоже вот какое-то помешательство. Я получилось так, что все по делам уехали, я с мамой сидела. И маму я посадила за стол, я говорю: мам, сиди, мне хазр собачку прогуляю и приду. Только буквально на 10 минут вышла. Я прихожу, и вдруг мамы нет на стуле. Я думаю, как? А я ее специально, у нее очень кружилась голова в последнее время. И я ее сажала так, чтобы она не упала, не дай бог, голова не закружилась. И вдруг ее нет. Смотрю, она лежит на полу. И смотрю, у нее глаза не жильца. Сразу потерял цвет. Оказывается, оказывается, глаза меняют сразу моментально, когда что-то случается, цвет глаз становится какой-то непонятный. Кузным нура ты сразу в одночасье, в одну секунду. Я говорю, она не реагирует. Как я ее подняла на руки, как я ее отнесла на диван. Потом я позвонила сестре, мужу срочно. Я говорю, муж у меня был в Казани был в это время. Ну и так получилось, что я, мама, Гузелька приехала. Я говорю, мне надо поехать в аптеку. Зачем-то я села за руль. Сестра осталась с мамой. Вызвали скорую. Я пошла в аптеку. Зачем пошла в аптеку, не знаю. Подъезжаю к аптеке, думаю, зачем я сюда приехала, что со мной случилось. Я быстрее вернулась. Смотрю, скорая. Они говорят, ну, надо увозить, видимо, инсульт случился такой страшный. Вот. Но когда увозили маму, а скорая помощь сейчас же никто не берет, сами не таскают. Мужчин нет, водители не берутся за это. И так получилось, что мой муж, я, моя сестра и моя племянница, вот мы вчетвером маму тащили. И вот когда мы вышли в коридор, мы ее тащили. Она схватилась за мою руку, и вдруг я увидела ее глаза. Я говорю, я говорю, все будет нормально, ты вернешься, мам. А мы по лестнице спускаемся. 3 этажа. Это было ужасно, на самом деле. Я вот вспоминаю, это было ужасно. И когда я сказала, қайтасың, бірге боламыз, все будет, бірге. Ну и все. И 40 дней мы пытались ее адаптировать. Кстати, мархум вот Садыков тоже помог. В 7-ю, сначала в Обкомской больнице мама лежала, а потом ее уже больше месяца не держат. В 7-ю горбольницу договорились, привезли, дали отдельную большую какую-то комнату для физиотерапии Шикаля. И вот я никогда не забуду, как ее ставили на ноги, она бедненькая, смотрит, вот так, вот тогда вернулся у нее взгляд-то.
ночью дежурила сестра с ней, а утром я приезжала с едой. Что такое еда? Еда, которую мы проворачивали и через зонт ее кормили. Кормить надо было, то есть основная нагрузка, понятно, я помоложе, чем моя сестра, и мне приходилось ее ставить на ноги, сажать как будто бы. И у нее самое интересное было, знаете, какая реакция, когда я включала ее песни, ее записи, когда я включала Салавата, Шакирова включала, она тоже сразу чувствовала. Услышать что-то другое, она отворачивалась. Не знаю, вот давала какие-то такие приоритеты. И я никогда не забуду, когда я вечером уходила, я уходила часов 8. Мне надо было с утра на базар купить свежее мясо, сварить из него, провернуть все и привезти. И на 4 кормления я должна была это все делать. И когда я уходила от нее, я никогда не забуду вот этот ее взгляд провожающий. Вот это вот. В надежде. Я говорю: мам, ты не волнуйся, вот сестра пришла, Гузель пришла. Но, видимо, женлик вот это вот, жен по жизни. Мин жен, оно шикали. Поэтому, видимо, она, когда эту чертягу провожала от себя, не хотела, видимо, отпускать. Вот в этом есть какой-то вот уколю. Может быть, мне надо было там просто жить. Не знаю. Вот, но ровно 40 дней мы смогли ее с сестрой как-то сохранить, удлинить ее жизнь, продлить. Ну и Ани говорила всегда: улюден картаюдан кошек болмый, так что не строй иллюзии. Все голые пришли, голые уйдем. Она всегда так говорила. Поэтому я очень скучаю по ней. Очень. И у меня нет ни одного дня, чтобы я о ней не помнила. Кстати, Кища Шимда Курдам, я не знаю почему. Наверное. Наверное, что-то народ, и она там. А я 5-й раз видела за все это время. 5,5 лет, как нет мамы, я 5-й раз вижу ее во сне. Мне многие говорят, что, наверное, она довольна. Не знаю. Рахмет. Біздің бұл жиылу, бұл мәжілісі Әлфия апаға дұға болып барсын. Міне қазір енді біздің 2 генә сұрау болды бұғай ма? Сұраулар берушілер. Sizge Әлфия апаның нендей оңай сыйфатлары көшкен? Һәм икенче сорау, хәзерге менә фонограммага җырлаган җырчыларның концертында фонограммасы туктап калса, Әлфия апаның нендей реакциясы булыр икән? Һәм менә монда исән булып килеп керсә, нинди сүзләр әйтер икән Әлфия апа? Гәрлек дип әйтер иде. Аның яраткан сүзе гәрлек. Ничек инде шунда? Юк, ул фонограмма дигән әйберне үзе дә белмәде. Бер качан да фонограмма белән җырламады. Чөнки аларга бит шундый булды, аларның вакытлары шундый булды. Качан микрофонсыз җырладылар. Баян белән җырладылар. Аннары кыраулар, әни бит беренче җырчы, кем үзенең бригадасына кертте баяндан башка кыраулар, ударный, теге синтезатор, казалыклары, инструменталь ансамбле, ул аны үзе җыйды. Менә Карим килде, аннары менә шулай иттереп, ул беренче җырчы иде. Кем менә шуларны. Но клубларда, авыл клубларында бик еш була иде. Ут сүнә дә бетә. Ни эшләргә? Әни әйтә, әйдә, Ринат Сибгатуллинга әйтә, әйдә кил монда, энекәш, кил. Әйдә җырлыйбыз. Ут та юк, шот та юк. Кемнән теге бар бит шундый фонарики белән. Механический ключ жужжит. Блин, не знаю, жужжит который. Вот, пока ты качаешь, свет есть. Не качаешь, свет нет. А вот кто-то это принес. Кендер клубтан керосиновый лампы китерер инде.
әнейті ярый, таушымны ишітсәңіз бик яхшы болды, нормально. Шуңа күрә для нее фонограмма деген әйбер не существовало. Конечно, дөресен әйтим, вот ваш вопрос, да, очень интересный. Я же не случайно сказала. Илхам абый пела она. Да, Салават поет, мол, ой, поет кто-нибудь молодой. Даже когда еще до инсульта, у нее 3-й инсульт, самый последний был страшный. А до этого легкие у нее были инсульты, но тем не менее улутрайды нашап жерлы, ой, матур, шап жерлы. Руслан Сайфуддиновның записін тыңлаған еді, тігі, қайда, тігі, көздорым. Шоны мен айпадқа шығардым да, мен айтам, мен Америкадан қайттым, мен айтам, әне, давай, татарша тыңлаймыз, қайыр, ешлерді тыңлаймыз. Қойдым, ой, матур тауышлы жегет. Мен айтам, алмасыны ишітсе, вообще, өлір еді. Шатлығынан. Чөнки алмас, ол міне бұрынғы башқұрт халық, һәм татар халықның жырларын бик матур мұңлы жырлый. Ансын ғына түгіл енді, Аллаға шүкір, субханалла. Менің ұлымын. Әлфия Азаның 2 ұлы болған, менің 1 ұлым. Ака. Шуңа көрә Майдан деген бар бит әлі, әйе, канал. Ну, тігі шақта 6-7 ел елік мен Америкадан қайттым да, шуны мен айтам, мұны тыңлайсың ма? Әйда қой, әйда. Әлікі ретро концертларны көрсеткенде бик шатланайды. Анда Инер Ганиева жырлағанда, Флюрия Сулейманова, анда Тахир Якуповларны көрсет, Рахим Куловларны. Редкие записи, но показывали же, да? Венера Шариповларны, міне, шәп. И буквально ярты сағаттан, пока шейлер іштік, тігілер іштік, и башланды яшьләр жырлый. Мен екінші бөлмеге кірген едім, иштен «Қызым, Зульфия!» Мен айтам, нәрсе болды мұның олар? Мен айтам, нәрсе болды? Әне қазір мен айтам, мен машинкаға кір жуырға қойдым. Келім да, келдім. Обирай. Вот она же такая была. Убирать. Убирай. Мен айтам, не шлеп убирай. Мен татар концерті бит. Айттым мен саңа, обирай, все, башым ауырта, все, жетті, болды. Вот не шлептір, вот сіздің жауап вопросыңызға, сұрауыңызға жауап бердім деп ұшанам. Все, сейчас мы заканчиваем. Әйе, Зульфия, әйе бана тағын бір яратқан сөзі бар еді ол. Әр вақыт әйтейді ол сөзіне. Самый главный. Обращение. Она как обращалась? Как обращалась? Обращалась к кому? Бәғірім, да, бәғірім. Қатын қызларға түтәй деп әйтәйді. Жігітлерге, который младшие обзықай деп әйтәйді. Ол, ана вообще дертіна. Бәғірім, да, бәғірім. Қызым, Зульфия деп бик сирек әйтәйді. Қызым. Ну, білесіз ма, гастроллерде жүргенде шундай қызық әйбір болды. Мен шерледім Средней Азияда как раз. Перемешін ашаталар мен деймін. Ашатамыз қайда. Гүлназик, моторым, чайник. Поставь, пожалуйста, бағырым. Менің Гүлназым енді. Ол шым менің. Ол тоже жүрші, между прочим. Жүрші, тоже Гүлназым менің. Вот. Қазір айтасың келер? Әйе. Айтасың келер только одно. На гастроле, когда были температуры у меня под 40, ведем концерт. Мен там, мен білмеймін екінші отделениеға нешік шығын, башында елеріме қали жығылам. Вот мать, да? Там материнского ничего не было. Концерт закончится, ляжешь. Чувакляр, у музыкантов, чувакляр, у кого аспирин есть? Вот дайте ей аспирин. Вот 2 аспирина выпьешь, да? Пропотеешь.
между номерами, да? И вот такая сидишь, стоишь, я не знаю, там же надо стоять. И вот она говорила, что только смерть может тебя заставить вылезти на сцену. Поэтому вот мать она не была матерью на сцене, никогда мать не была матерью. Так что давайте будем пить чай. Я Зульфия ханым, biz qaysi so'roq Булды? Бер берәсе бар бит. Вот вы знаете, мен бүтін үстіне берем, конечно. Желатущий менә кеше булды. И бүтін хәзер. Безнең игътибар иткән инде бу Әлфия апа. Әйе. Без инде махсус алып килдек. Бу бик күп кешеләргә таныш. Яшьлек искә төшерә кайберләр. Менә без Азат хатынның дәвамы Сөембикә, безнең элек Бурласлай исемдә йөртелгән булган. Һәм без башлап җибәрдек Әлфия апаның елын шушы матур юбилеен журнал битләрендә башлап җибәрдек. Бу әле ел дәвамында бар, башка матбугат чараларында да яктыртыла да инде ул. Һәм безнең өчен бик кадерле журнал бу. Менә шушы, нәкъ менә шушы Әлфия апа сурәте белән. Мин моны мәсәлән хәтерлим үземнең 6нчы класста укыган чакларымны җәй көне сөйгенеп хәтеремдә калган инде бу фатлану бу Әлфия апа рәсемен күреп. Аннары безнең журнал турында аның бик матур әйткән сүзләре Рабит Батулланың Әлфия Авзалова дигән китабында журнал бик матур чыга. Ул инде Азат хатын шул кадәр затлы журнал, ул Сөембикә булып чыга башлагач, тагын да матурланып китте. Тагын да зуррак темаларны яктырта башлады. Шулай дәвам итсен, шулай эшләсеннәр дигән сүзләрне укып, безнең күңелләребез бик булган иде. Һәм шулай дәвам итсен иде. Киләчәктә дә без аны яктыртырбыз. Әле Зульфия ханымның сөйләп бетерү сүзләре дөнья кадәр. Һәм без шушы нотада, матур нотада бу сөйләшүне салмак кына чәй эчүгә һәм Әлфия апаның җырларын тыңлауга күчереп, сезнең белән түгәрәкле сәттә буладыр инде. Илмира апай, бу аның бердән бер обложкасы түгел, аның тагын бер обложкасы чыгарга тиеш булган. Ул бердән бер дәнәдә Рәйсә апа Юсуповада саклана. Мин аның өенә баргач, ул күрсәтте. Журнал әзерләнеп бетә. Обложкада Әлфия апаның фотосы. Әлфия апа моны белә дә. Юк ди. Миннән лаеклырак кешеләр чыксын әле ди. Алыгыз әле минем фотоны. Халыктан әйбәт түгел ди. Һәм алдыра шушы бердән бер обложка Рәйсә апа Юсуповада бар. Ул саклана. Елын хәтерләмим. Ничек алып була икән? Алар инде әзерләнеп беткән журналны, ул вакытта бит компьютер заманы түгел, ул катлаулы әйбер, обложкасын алыштыралар. Ну, аның бар бит, наверное, ул саклана. Ул берәү генә. Ну, булсын, аны бит сканировать итеп була. Рәйсә апа Юсуповада. Если сез безгә булышсагыз аны эшләргә. Рәйсә апа исән. Әйе. Минем әйтәсем килә. Безнең 3 телдә чыккан китаплар. Хәзер күрсәтәм сезгә. Сейчас. Одну секунду. Менә безнең иң башта чыкты. Татар телендә, Әлфия Авзалова турында. Әйме? Икенчесе рус телендә и инглиз телендә. Мин Америкага алып бардым, менә кайттым. Ләйсәннәргә генә түгел, анда дуслар бар. Әйе, татарларга кирдем. Шуңа күрә, вот минем сезгә вот за то, что так и жила душа, вот я вам книгу дарю. Да? Ага, вот вы откройте ее, вот покажите. Да? Вот так, да, вот. Вот вам диск 100 песен Әлфия Авзаловой. Лилиюшечка. Мы татар телендә сейчас переиздание делаем. Потому что бетте. Мин Илмира ападан алып укыдым, Әлфия апаның Да? интернетында китабы. Хәзер чәй эчәбез. Так что вы можете посмотреть вот на английском, на русском.